Тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына Югары Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Надыршина Равилә Абдулалим кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 76 яшьлек матур туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны барча бала, оныклары һәм оныкчалары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 21 гасыр таләпләре әнкәй синнән ераграк яшәтсә дә, көн сайын күрешергә мөмкинлек бүләк итә. Әлбәттә, анысы видео элемтә аша гына. Әмма барыбер, көненә бер тапкыр синең ягымлы тавышыңны ишетмәсәк, назлы карашыңны күрәлмәсәк, синең исәнлегеңне белмәсәк, безнең көннәр тыныч узмый. Biz балаларың өчен син газизыбыз бик якын кешебез. Әйтәләр бит, әнигә балалар аеруча якын була дип. Юк, балаларга әнкәйләр меңләтә якынрактыр. Син яшәгәндә без яшибез, син сулаганда без сулыйбыз. Матур күңелле әниебез, яраткан әбекәебез. Кояштай һәм айдай балкып безгә нур сибүшебез. Йөрәктән чыккан иң җылы теләкләребезне кабул итеп алсаң иде. Аллаһының мең рәхмәте яусын сиңа. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылыңның нуры сүнмичә, сүрелмичә, безгә яшәеш чыганагы булып торуыңны телибез. Әниебез безнең чын хатын кыз, ул бар якка да уңган. Аш-су дисеңме, өйдә җылылык, матурлык булдыру дисеңме, барысы да хәленнән килә. Без бөтен яктан да анардан тик үрнәк алып яшибез. Ул гомердә дә әрнүле, әшәке сүзләр әйтми. Килен кияүләре белән дә бик тату яшәп килә. Раббым үзе аңа бу матур тормышы өчен 2 дөнья бәхет сәгадәте насыплар кылсын. Мин җәйләргә тиңлим син әнкәй. Шундый җылы синең кочагың. Яшәле син әнием алда сүндермичә гаилә ушагын. Ак яулыклы, ак күлмәкле әниебез. Күңелең синең изге теләктә. Рәнҗетмәдең бер кемне дә әнкәй. Син һәр вакыт безнең йөрәктә. Даладай күңелең, кояштай йөрәгең, күпме наз, җылылык бөркелә. Барысын кичереп, көч биреп яшәүче изге җан әни син берәү генә. Без бәхетле әнкәй син булганга, балам диеп өзелеп торганга. Рәхмәт әйтеп, баш иябез сиңа, бүген туган көнең булганда. Кадерле Равилә Абдулалимовна, якыннарыгызның матур теләкләре чынга ашсын. Аларның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Безнең хактагына әни ойланасыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде. Без дип шатландың да син, без дип сагышландың. Бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Без дип шатландың да син, без дип сагышландың. Бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Икиясыңдыр инде син, иянасыңдыр инде. Төннәреңдә безне уйлап, уянасыңдыр инде. Син йолдызларның яктысы, гөлләрнең хуш ислесе. Әйбәт әниләр күпле ул, юк шул синең төслесе. Син йолдызларның яктысы,
güllerinin hoş islesi. Ey vataniler köpleğul, yokşul senin tüslesi. Bizge sizdirmişegine yıla bolasın indi. Gitken sayın bizge baxit, yurap qalasın indi. Az indi azani sina, rahmetler eytügine. Sin biteni bizning işin, birgine birevgine. Biz deyip şatlandık nedasin, biz deyip sağışlandın. Bütün ömrüne eni, sen bizge bağışladın. Az indi vazani sina, rahmetler eytügine. Sen biteni bizning işin, birgine birevgine. Sen biteni bizning işin, birgine birevgine. Sen biteni bizning işin, birgine birevgine.